Менән коттайым, мөнәҗәттәр әйтеп китәм. Балам бында ярды ла юк, бай да юк, кояш та юк, яңа туган ай да юк. Минең өчен елама, уттар йотма, тик хәер бирергә генә онытма. Балам бынан беркем дә кайтканы юк, кайтыр юлларны эзләп тапканы юк. Мине көтеп аш-һыуыңды һавытма, тик хәер бирергә генә онытма. Балам бында кагыз да юк, каләм дә, язалмайым һиңә хатта сәлам дә. Шулай булгач син миңә үпкә тотма, тик хәер бирергә генә онытма. Хәер бирһәң киңәер тар каберем, кабердә артыр минең дә кадерем. Фәрештәләр килеп белер хәлемде, улар уттан һаудан һактар тәнемде. Хәер бирһәң емеренмәс ләхетем, шунан да авыры бар микән бәхеттең. Кабер булһа ла дөнья көткәндәргә, ләхет бул мәңгелек йорт киткәндәргә. Хәер бирһәң йомышарыр яткан ерем, яктырып балкып китер минең гүрем. Төс ташламас ахирәт күлмәгем дә, көтеп алыр кыямәт көндәрендә. Хәер бирһәң еңеләер туфрагым, балам һиңә нәнә әйтәйем тагын. Харан булмла күрмә, бер ук хәергә, унан башка бер ни кәрәкмәй күрдә.